Кешке 9 арты эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш, хәзер болашақ темалар турында. 15 жылға созылған текшеру іші. Қазан водоканалы директорын отып өтіруді шекленілушілеріні нинди жазаға тарттылар? Суд залынан Рания Абдрахманова. Ял күнләрендә Татарстанда 4 кеше батып үлгән. Все случаи гибели людей зарегистрированы в неорганизованных местах для купания. Әлеге күңелсезлекләргә юлыкмас өчен нинди киңәшләрне истә тотырга кирәк? Белгечләрне Шулпан Касымова тыңлады. Шәхси хокуклармы, җәмгыятьнекеме, кайсы өстенрәк? Нинди законнар белән эшләргә кирәк бүген? Бүгенге чикләүләр заманында 8нче халыкара кеше хокуклары буенча мәктәптә ниләр хакында сөйләшәләр? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Коронавирусқа каршы вакцина ясату буенча табиблар беренчеләр рәтендә. Үзебезне саклыйбыз, үзебезнең туганнарыбызны, пациентларыбызны. Ни өчен ясаталар, шул рәвешле кемнәрне саклап калалар? Бу хакта Алия Хайретдинова. 17 елдан соң жазаға тартылалар. Бүгін Қозаны Вахитов районы судында водоканал генераль директоры Григорий Арутюновны үтерүдә шикләнүчеләргә карата суд карарын чыгардылар. Олар 12-15 елга ирекләреннән мәхрүм ителә. Исегезгә төшерәбез. Водоканал җитәкчесен 2004 елның 5 февралендә үз йортының подъездында отып үтергән иделәр. Җинаятьнең заказ буенча башкарылганда ачыклана. Бүгенге суд скамиясендә 4 кеше ни сәбәпле тикшерү шулай озак елларга сузыла. Рания Абдрахманова дәвам итә. Кулларында бугау йөзләрен яшерәләр. Водоканал генераль директоры Григорий Арутюновны үтерүдә шикләнелүчеләр ашыкмый гына залга уза. Бүген биредә аларга суд карары чыгарыла. Гаепләнүчеләр эскәмиясендә 4 кеше. Аларны табу, ачыклау һәм җәзага тарту өчен 15 ел кирәк була. Тикшерү барышында җинаятьнең заказ буенча башкарылганы ачыклана. Фаразланганча заказчы Ирек Ганиев оешкан җинаятьчел төркем әгъзасы булып чыга. 2000 еллар башында ул Адаратский урамы чатында яңа кибет төзергә җыена. Әмма су һәм канализация шелтәрләрен керткәндә каршылыклар туа. Подозреваемый неоднократно пытался их устранить. Полиция хезмәткәрләре ачыклаганча, үтерүгә заказ бирүдә шикләнелүче каршылыкларны хәл итү өчен водоканал җитәкчелегенә төрлечә басым ясап караган. Бу гына ярдәм итмәгәч, 27нче квартал һәм кварталлар оешкан җинаятьчел төркемнәре лидерына мөрәҗәгать итә. Анысы җитәкчене үтерергә тәкъдим итә. Әлеге эшне җинаятьчел төркемдәге Малков белән Балабановка тапшыралар. Аларга корал һәм барлык кирәк-яраклар бирелә. Григорий Арутюновны 17 ел элек 2004 елның 5 февралендә Чехов урамындагы менә шушы йортта атып үтерәләр. Тикшерүчеләр фаразлавынча җинаятьчеләр әнәтеге 1нче подъезддан кереп, чырма шаузып, менә бу 3нче подъездга төшеп, аның эшкә барырга чыкканын көтеп тора. Ират фатирыннан чыккачтан аны шушы подъезд ишеге төбендә үк диярлек атып та үтерәләр. Ни сәбәпле 2004 елда булган җинаять эшен 15 ел буе тикшерәләр соң? Вактын исә Григорий Арутюновны үтерүдә шикләнелүчеләрнең эшесе 2008 елда ук башка җинаятлар өчен рәшәткә артына эләгән. 2018 елда гына колониягә гомерлеккә утыртылган җинаятьчеләрнең берсе Владимир Малков гаебен тануы турында хәбәр итә. В 2018 году один из подсудимых. Гаепләнүчеләрнең берсе 2018 елда гаебен тану турында гариза яза, күрсәтмә бирә. Шуннан соң эш кабаттан карала башлый. Галиуллин, Малков һәм Балабанов водоканал директорын заказ буенча үтерүдә, Ганиев әлеге җинаятьне оештыруда гаепләнә. Аларның гаепләре тулысынча дәлилләнгән. Бер ел дәвам иткән суд утырышларында җинаятьчеләрнең эшесе үз гаепләрен башта таный, тик аннары үз сүзләреннән баш тарта. Әмма әйтелгәннәрне исәпкә алып дәүләт гаепләүчеләре аларның барысына бергә 65 ел кырыс режимлы колония һәм төрмәгә утыртуны сораган иде. Мы просили признать их всех виновными в совершении этих преступлений. Нәтиҗәдә суд гаепләнүче эскәмиясендәгеләрнең 4-сендә гаепле дип таба. Ирек Ганиев 13 ел кырыс режимлы колониядә утырачак. Владимир Малковка 15 ел бирделәр. Ул гомеренең ахырына кадәр махсус режимлы колониядә кала. Фәрит Галиуллин белән Иван Балабанов 12 елга хөкем ителде. Моңа кадәрге срокларында кушып алар 24 һәм 25 ел кырыс режимлы колониядә утырачак. Алар моның белән килешми шикаят белдерергә җыена. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.
Россия президенті Владимир Путин утлы құралға лицензия алу қағидаларын үзгәрту хақында законны имзалады. Хәзер ау һәм үз-үзеңне саклау өчен озын шома көпшәле коралны 18 тулып түгел 21 яшьтән генә алырга мөмкин. Әле хөкем ителгән кешеләргә лицензияны бирү тыела. Бу законны Федерация Советы 23 июньдә хуплаган иде. Татарстан Дәүләт Советы аңа төзәтмәләр кертте. 2018 елда Кер шәһәрендәге аяныч вакыйгалардан соң Татарстан депутатлары Дәүләт Думасына законга үзгәрешләр кертү инициативасы белән чыга. 11 майда Казанда булган атыштан соң утлы корал алу кагыйдәләрен кырыслату мәсьәләсенә кабат әйләнеп кайталар. Синоптиклар кисәтә республикада 1 июльгә кадәр бик иссе һава торышы сакланачак, температура нормадан 9 градуска югарырак, әле кимендә тагын 3 көн дәвамында плюс 36 градус булырга мөмкин. Артык исселек табигатьтәге бәла-казаларның да сәбәпчесе. Мәскәүдә мәсәлән киресенчә температура бераз төшкән, биредә һава температурасының кискен үзгәрүе көчле яңгырлар белән тәмамлана. Татарстанның Мамадыш районы халкы исә зур җил йөрмәсенең шаһиты булган. Ял көннәрендә Татарстанда 4 кеше батып үлгән, тагын 2сен коткарганнар. Бу хакта Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хәбәр итә. Фаҗигаләрнең күбесе коенырга ярамаган урыннарда була. Инде җәй башыннан республикада 22 кеше батып үлгән, шуларның берсе бала. Суга керер алдыннан нинди кагыйдәләрне белеп туру кирәк? Тулырак Шулпан Касымова. Шимбә көндезге сәгать 2ләр тирәсендә Гадәттән тыш хәлләр министрлыгына Алексеевск авылы янында Кама елгасында бер иратның батып үлүе турында хәбәр килә. Водолазлар 30 яшьлек иратның мәетен 3 метр тирәнлектән чыгара. Шул ук көнне кичке 6-да Алабугада Шулман елгасында 59 яшьлек ират батып үлгән. Урынга коткару отряды килә. Алар ярдан 20 метр ераклыкта иратның мәетен табып ала. Яшел үзәндә Идел елгасы янының Эременников култыгы ярындагы мәҗлестә фаҗига белән тәмамлана. Бирдә 2 ират спиртлы эчемлекләр эчеп утырган, берсе елгага чума һәм кире әйләнеп чыкмый. Водолазлар 36 яшьлек иратның гәүдәсен 4 сәгатьтән соң гына таба. Икенче көнне коткаручыларга тагын бер кешегә ярдәм күрсәтергә туры килә. Бу юлы ул уңышлы тәмамланган. Тәтештә Идел елгасы янында 53 яшьлек ират дуслары белән ачуланышып елга буйлап йөзеп киткән. Вакыйга урынына ГИМС хезмәткәрләре килә. Иратны 2 сәгатьтән соң вертолет утравыннан ерак түгел табалар. Ул елга уртасында бүрәнәгә тотынып торган. Казанда Ривьер янында 17 яшьлек үсмер батып үлгән. Дуслары сүзләренә караганда, ул изә белмәгән, ярдәмне алар чакыра. Үсмернең мәетен судан коткаручылар чыгарган. Урта Кабан күлендә яшүсмер кызны судан шаһитлар коткара. Медицина хезмәткәрләре килгәнче беренче ярдәм күрсәтәләр. Кыз исән кала. Ребенок находится в реанимационном отделении. Бала хәзер реанимация бүлегендә. Ул ясалма сулыш алдыру аппаратына тоташтырылган. Хәле авыр, ләкин тотрыклы. Кулдан килгәннең барысы да эшләнә. Ял көннәрендә генә республикада барлыгы 4 кеше батып үлгән. Җәй башыннан 22. Алар арасында бер бала да бар. 13 кешене коткарып калганнар. Все случаи гибели людей зарегистрированы. Батып үлү очракларының барысы да җиһазландырылмаган һәм тыелган урыннарда кыйну сәбәпле килеп чыга. Гадәттән тыш хәлләр комиссиясе карары белән башкаланың барлык районнарына сулыкларда күзәтү оештыру буенча мобиль төркемнәр булдырылды. 14 июньнән кичке 6-дан 10-га кадәр өстәмә рейдлар уздырыла. Казанда хәзер 5 пляж эшли: Локомотив, Зәңгәр күл, Комсомольская күле, Изумрудная, Глубокая. Аларның барысында да коткаручылар кизү тора. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре җиһазландырылмаган урыннарда коенмаска киңәш итә. Кызуда салкын суга керү белән күзән җыерга мөмкин диләр. Шулай ук спиртлы эчемлекләр кулланмаска, белмәгән елгага сикермәскә һәм балаларны караучысыз калдырмаска кирәк. Шулпан Касымова, Яңа Гасыр каналы. Соңгы тәүлектә Россиядә коронавирус йоктыруның 21650 яңа очрагы теркәлгән, саннар көннән-көн арта бара. Мәскәүдә мәсәлән авыручылар 7000-нән күбрәк, Мәскәү өлкәсендә 3000-гә якын очрак теркәлгән. Бу аларда пандемия башланганнан бирле иң зур күрсәткеч дип әйтергә мөмкин. Мәскәү һәм Санкт-Петербургта коронавирустан үлүчеләр буенча да антирекорд. Татарстанда да соңгы тәүлектә 4 кеше үлгән, 2 хатын-кыз һәм 2 ират. Республикада тагын 39 кешегә ковид диагнозы куелган, 14 хастаханәгә салына, 25 өйдә дәвалана. Коронавирустан 510 меңнән артык кеше инде вакцина ясаткан, 373 меңнән артыгы икенче дозасында ала. Ковид белән бәйле хукуклар, мәктәп укучылары өчен яңа дәресләр, табигатьне саклау һәм миграция мәсьәләләре. Казанда бүген ачылган кеше хукуклары буенча 8-нче халыкара җәйге мәктәптә бу төп темалар. Җәйге укыту Россия һәм Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиле Татьяна Москалькова һәм Сәрия Сабурская белән хезмәттәшлек нигезендә алып барыла. Башкалага 14 төбәк, шулай ук Берләшкән Милләтләр оешмасыннан вәкилләр дә килде. Пандемия кеше хукукларына бәйле нинди сорауларны өстен куйды? Гөлнас Сәфетдинова дәвам итә.
сформировалось такое понятие, как ковидные права. Җәйге мәктәпкә укырга килгәннәргә генә түгел, белгеч буларак чакырылучылар өчен дә яңа төшенчәләр бар. Ул ковид белән бәйле хокуклар һәм әлбәттә бу төп темаларның берсе. Пандемия шартларында һәр кешенең шәхси һәм коллектив хокукларын аерып карау кирәк, ди Татьяна Москалькова. Имеет в данном случае преимущество. Бу очракта шәхси хокукларга караганда җәмгыять мәнфәгатьләре өстенрәк. Без барыбыз да кеше гомерен генә түгел, бөтен кешелекнең яшәешен саклап калу турында уйлыйбыз. Һәм бүген күрелә торган чаралар, алар урынлы. Шик кая? Шуны да аңларга кирәк. Законодательный уровеньда күпәйбер решаться итмәгән бүгенге көнгә. Шуңарга Москва үзенең законнарын принимать итә. Санкт-Петербург үзенекен, бездә үзебезнең законнар. Ә менә безгә федеральный университет буларак нинди законнар белән эшләргә кирәк бүген? Дәресләрне Россиянең төрле төбәкләреннән 200 студент тыңлыйлар. Кеше хокуклары буенча ил һәм дөнья күләм белгечләр белән аралашачак. Bu atnada onlar aldığında bizde çıkış yapıyoruz, onlara ekspertler geldiler, onlar da özlerinin fikirlerini söylediler. Узган ел республикада кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил 5000 мөрәҗәгать алган. Күп балалар инвалидлардан, хезмәт хокуклары бозылучылардан алар ярдәм сорый, хокукларын яклый алмый. Җәйге мәктәптә бу юлы табигатьтәге үзгәрешләр, миграция, яшьләр эшләренә кагылышлы хокуклар барланачак. Ну, миңа менә шул миграционный вопрослар бик кирәкле, чөнки минем магистр программа киләчәктә дә шуның белән бәйгеле. Безусловно, экологические права. Экология мәсьәләсендә хокукларыбыз сүз иреге үз хыялларыңны тормышка ашыру хокукы. Минем өчен барысы да кызыклы. Татарстан илдә кеше хокуклары буенча стратегия булдырган 4 төбәкнең берсе. Аның кысаларында КФУда кеше хокуклары буенча фәнни укыту үзәктә оештырыла. Аның эшчәнлегенә кызыксыну зур. Моннан тыш мәктәп укучылары өчен хокук программалары эшләнә. Позвольте мне выразить. КФУга рәхмәт белдерәсе килә. 2013 елдан уку йорты Россия университетлары консорциумы составына керә. Халыкара кеше хокукларын яклау вузара магистрлык программасы буенча студентлар кабул итә. Бүген башланган дәресләр вузара программа кысаларында оештырыла да. Җәйге мәктәп атна дәвамында эшләячәк. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Кайгылы хәбәр, Татарстанның атказанган архитекторы Фәрида Забирова вафатына 67 яшь иде. Фәрида Забирова коронавирус белән авырый, хастаханәдә дәвалана, алга китештә күзәтелә, әмма хәле начарайган. Бүген Мәрҗани мәчетенә аның белән хушлашырга хөкүмәт әгъзалары, туганнары, дуслары, хезмәттәшләре җыелды. Тарихи һәйкәлләрне саклау эшенә Фәрида Забирова уку йортын тәмамлагач ук керешә. 2009 елдан тарихи һәм мәдәни һәйкәлләрне саклау бөтен Россия җәмгыятенең Татарстандагы бүлеге җитәкчесе урынбасары иде. Быелдан аның башлыгы булды. Әле ай башында гына ул Мәскәүдә съездда катнаша, киләсе 5 елга планнар барлана. Бер атна узганнан соң хастаханәгә эләгә. Фәрида Забирова мәдәни мирас объектларын саклау эшен башлап йөрүчеләрдән Казан Кирмәне, Зөя, Утрау шәһәрчеге иске татар бистәсенең үсеше концепцияләрен булдыру, дистәләгән мәдәни мирас объектларын реставрациялау проектлары координаторы. Бүген хушлашу мәрәсиме узган Мәрҗани мәчетен төзекләндерүдә аның җитәкчелегендә алып барыла. Фәрида Забирова башкаланың һәр тарихи кырылмасы белән горурлана иде. Гасырлардан килгән кыйммәтләрне саклауга бар көчен кертте дип искә алдылар аның турында. Фәрида Мөхәммәдовна, конечно. Фәрида Мөхәммәдовна үзенчәлекле якты шәхес иде, үз эшен яратты, безне дә эшләргә өйрәтте, киңәшләрен бирде. Тарихка, мәдәнияткә мөнәсәбәте шулкадәр сакчыл иде, һәркем дә моның белән мактана алмый. Фәрида ханым истәлегенә без ул башлаган эшне дәвам итәргә тиеш. Татарстанда коронавируска каршы вакцина ясатучылар саны арта бара. Бер тәүлек эчендә 10 000 кеше, җомга көн 12 000-гә җиткән иде. Вакцина ясатучылар арасында аеруча табиблар бик күп. Араларында башланың 7-нче хастаханәсе хезмәткәрләре дә бар. Алар республикада иң беренчеләрдән булып ковид диагнозлы авыруларны дәвалый башлаган иде. Ни өчен табиблар коллективлары белән вакцина ясатырга булганын хәбәрчебез Салия Хәйретдинова белде. Менәвәрә Богданова 7-нче сырхауханәнең терапевты көндә 25 авыруны кабул итәм ди. Килә алмаганнарның өйләренә бара. Ковидка каршы прививка ясату мөмкинлеге булгач та беренчеләр рәтендә була. Мин авыр ковид узырдым. Ул вакытта әле вакциналар юк иде. Без 3-тән 1 отделение безнең ковид белән авырып чыкты. Каты яттык. Шуңа күрә мин Былай дип уйладым үземә. Икенче тапкыр бу авыр ширне мин күтәрә алмам. Без больнойлар белән эшлибез. Безгә 20дән артык больной килә көн сайын. Алар арасында ковид белән ширләүчеләр бик күп. Без шуның өчен үзебезне саклыйбыз, үзебезнең туганнарыбызны
пациентларыбызны без шуның өчен прививка эшләргә тиеш. Я все столько увидел и насмотрелся, что вопрос не стоял, прививаться или не прививаться. 7-нче хастахана табиблары өчен ковидка каршы көрәш узган елның февраль аенда башлана. Хастахана каршында 200 урынлык госпиталь ачыла. Узган ел эчендә генә дә анда 8,500 кеше ковидтан дәвалана. Мы повидали многое. Бу шер күпне күрсәтте. Үлеме дә булды, авыруларның интегүләрен күрү ни тора, моңа ияләнеп булмый. Йөрәк дерт итеп куя. Мондый хәлдә үземне дә, якыннарымны да күрәсем килми. Шуңа прививка ясаттым. Знаю, что дома меня ждут мои близкие. Өйдә мине туганнарым, якыннарым көтә. Алар минем исән сау булуымны тели. Мин дә аларга авыруларны дәвалыйм дип шир алып кайтасым килми. Шуңа прививка ясатырга булдым. Күпне күргән табиблар имеш-мимешләргә колак салмый, аларның үз тәҗрибәсе бар. Шул рәвешле 7-нче шәһәр клиник хастаханәсе хезмәткәрләре 100% диярлек прививка ясата. Табиблар шәфкать туташлары гына түгел, хастаханәнең башка тармакларында хезмәт куючылар да. Подлежащих вакцинации было... Безнең хастаханәдә 3034 кеше, шуларның 2871 прививка ясатты. Бу бөтен хезмәткәрләрне исәпкә алсак, 95% дигән сүз. Күмәк иммунитет булдыру өчен Татарстан халкының 60%-на вакцина ясату кирәк. Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Су бирегес Казан бистәләрендәге күп санлы төзелешләр корылыкка китерә. Судан интегүче бистәләр турында Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Амбулатор поликлиника шартларында беренчел медицина ярдәме күрсәтү һәм балалар яшь-үсмерләр спортын үстерү. Бу мәсьәләләр бүген Дәүләт Советының социаль сәясәт комитеты утырышында каралды. Республикада беренчел звеноны яңарту программасы гамәлдә. Аның буенча быел 39 объектны төзү һәм ремонтлау күздә тотыла. 400-дан артык транспорт алыначак, әмма тармакта хезмәткәрләр җитми. Кытлык аеруча район һәм авыл җирлекләрендә бүген 900 табиб кирәк. Также в рамках национального проекта Ил күләм проект кысаларында яңа төр медицина оешмасын булдыру программасы тормышка ашырыла. Бу нигездә авыруларны кабул итү, документ әйләнеше, диспансеризация, анализлар, тикшерүләр узу вакытына кагыла. Әлегә бу мәсьәләдә җитешсезлекләр бар. Шунлыктан Казан медицина университеты белән берлектә табиблар өчен укыту программалары оештырыла. Замана мәктәпләренең киләчәге нинди? Бүген Казанның Адамнары күп телдә белем бирү мәктәбенә республиканың әйдәп баручы белем бирү учреждениеләре директорлары җыелды. Җыелышта республика мәктәпләрендә тормышка ашырыла торган инженер республикасы проектына аерым тукталдылар. Аның нигезендә укучылар замана технологияләрен кулланып, махсус программа буенча өстәмә белемдә ала. Быел бу проектка тагын Әлмәт, Алексеевск, Мамадыш районнарында кушылачак. Шулай ук Татарстанда 3нче ел рәттән мәктәпләрдә цифрлы платформалар кертү дәвам итә. Хәзер бу проектта 13 мәктәп катнаша. Быел 800 учреждение кушылачак. Бүгенге секция 19 август көне Мәгариф һәм фән министрлыгының Актанышта узачак август киңәшмәсе кысаларында узды. Бүген монда инновацион режимдә эшләүче мәктәп директорларын җыеп, алар белән елга йомгак ясап, яңа елга бурычлар куябыз. Туган телләр буенча шулай ук билингваль комплексларның киләчәге турында алар ничек эшләп чыктылар, нәтиҗә бирделәр, 2нче елга ничек булачак ул алга таба, без аңа ничек карыйбыз. Башкалада минем шәҗәрәм республика конкурсына йомгак ясадылар. Аны Татарстанның архив эше буенча дәүләт комитеты үткәрә. Бүген төрле номинацияләрдә 50-дән артык җиңүчене бүләкләделәр. Конкурста Татарстаннан кала Россиянең төрле төбәкләреннән дә катнашучылар бар иде. Чувашия республикасы, Самара өлкәсе һәм Перемнән. Барлыгы 200-дән артык эш кабул ителгән. Иң кечкенә катнашучыга 7 яшь, олысына 88. Алар фото, видео һәм кул эшләмәләре аша нәсел тарихларын тәкъдим иткән. Иң яхшы шәҗәрәләр Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында оештырылган күргәзмәгә куелган. Китаплардан эзләдек. Әни, әти, бабай булыштылар. Видео язма ясадым, сөйләдем анда 500 Сайдашевларны безнең нәселнең таптым. Безнең архивта без Башкириядан, Оренбургтан, Ульяновскидан, Мәскәүдән бөтен ревизияларында үзебезгә цифровный копияларын алып кайта алдык. Һәм инде безнең үзебезнең шәҗәрәләрне беләсе килгән кешеләр үзләре үзебездә генә эшләп эшли алалар. Татарстанда наркотиклар белән бәйле җинаятләр өчен тоткарланган яшь-үсмерләр саны артканы. Бу хакта бүген Эчке эшләр министрлыгыннан хәбәр иттеләр. Узган ел наркотиклар белән эш иткән өчен 13 балык булмаган бала тоткарланган булса, быел 18 кеше. Май аенда Бөгелмәдә 25 яшьлек егетне наркотиклар сатып алганда тоткарлаган иделәр. Июнь башында Казанда наркотик матдәләр саткан өчен 9нчы сыйныфта укучы 2 үсмер кулга алынган. Алардан 40 грамм матдә табып алалар. Хукук сакчылары кисәтә, яшь-үсмерләр тарафыннан кылынган мондый хукук бузулар өчен аларның ата-аналары яки опекуннары административ җаваплылыкка тартыла.
Отравления от наркотиков были зафиксированы в 13 районах. Узган ел Татарстанның 13 районында психотроп мәндәләр белән агуланулар теркәлде. Быел ярты ел эчендә мондый очраклар 9 районда булды. Агуланулар саны артса да, хокук саклау органнары ярдәмендә наркотиклар таралуга юл куймау эше тиешле дәрәҗәдә башкарыла. Республика көненә татарстанлыларга зур бүләк. Яңа гасыр телерадио компаниясе бәйрәмгә махсус видеороликлар әзерли. Аларны җирдән һәм һавадан Татарстанның истәлекле урыннарында төшерәләр. Үзәктә Казан бию ансамбле артистлары, бер дистә кеше, режиссер, оператор, продюсерлар җәлеп ителгән. Күз явын алырлык милли бию үрнәкләрен без күреп кайттык инде. Камера есть? Камера есть. Внимание, музыка! Работаем! ТНВ каналында яңа сезонга әзерлек шулай кызу башланып китте. Урамда эссе видео төшерү мәйданчыгында икеләтә. Милли биюләрне Казан ансамбле республика көненә багышлый. Төп игътибар костюмнар һәм музыкага. Аны Расим Ильясов аранжировкасында Казан нуры халык уен кораллары оркестры яздырган. 12 төрле көй арасыннан татар халкының йөрәгенә үтеп керә торганнарын сайлаганнар. Бу тасманы караганда кеше безнең көйгә бәйләнеп, безнең костюмнар матурлыгына, бию матурлыгына һәм шәһәрнең матурлыгына хисләнеп, үзе күтәрелеп биеп китер дип өметләнәбез. Биючеләрнең һәр хәрәкәтен оператор, режиссер һәм продюсерлар җирдән дә, һавадан да видеога төшерә. Задействовано огромное количество специальной техники. Күп төрле яңа техника җәлеп ителде. Чөнки төнлә дә, көндез дә төшерәбез. Квадрокоптер ярдәмендә республикабызның иң матур урыннарын үзенчәлекле ракурслардан күрсәтәчәкбез. Казан белән хозурлану, архитектура һәм милли биюләр аша аның тарихы белән танышу булар барысы да республика көненә бүләк буларак әзерләнә. Видеолар 2 ай яздырылачак. Сегодня мы снимаем промо-каналы, такие специальные маленькие ролики. Без каналның промо-роликларын төшерәбез. Алар ТНВ һәм ТНВ Планета эфирларын бизәячәк. Бу биюләрнең барысында төрле форматларда яңа телевизион сезонда күреп булачак. Промо-роликларның премьерасы 30 август республика көнендә безнең каналда. Айгөл Бәдрезинова, Наталья Мезина, Марат Зайдуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Эстрада һәм халык биюләре хореографияның заманча юнәлешләре буенча кызу чыгышлар тиздән Шаян ТВ каналы беренче тапкыр татарча бию проектын тәкъдим итәчәк. Ул бию батл дип атала. Анда республиканың иң көчле бию төркемнәре осталыкта ярышалар. Үзбәкстан, Пенза, Удмуртия, Ульян өлкәсе һәм Татарстанның төрле районнарыннан килгән катнашучыларына жюри әгъзалары бәйләде. 34 бию коллективы арасыннан 6-сы гына финалда алар 3 төрле бию белән чыгыш ясап, җиңү өчен көрәшәләр. Проектның беренче чыгышларын сентябрь аенда карап булачак. Сәнгать нечкәлекләренә төшенәләр, иҗат дөньясында кайныйлар. Биләр музей тыюлыгында 10-нчы халыкара сәләт яшьләр укыту форумының 2нче сменасы да башланды. Бердән Сәләт Лайф проектына да старт бирелде. Ул кыр шартларында эшли торган бердән-бер студия командасы бик зур. Видеооператорлар, алып баручылар, администраторлар, креативлык өчен җаваплылар. Музыка, бию һәм театр юнәлешләрендә 9 иҗади лаборатория булачак. Бу форумның төп яңалыгы. Смена дәвамында балалар Татарстан һәм Россия экспертлары белән берлектә яңа проект әзерләячәк. Сәләтле яшьләрнең һәм остазларның иҗат җимешен 30 июньдә гала концертта күрә алачакбыз. Хәзер форум мөхитендә өйдән чыкмыйча да кушылып була. Трансляцияләр форумның интернеттагы рәсми аккаунтларында алып барыла. Узган елларда Казан Арксинтез оешмасы Казанның Аккыш күлендә Сабан туе оештырды. Предприятие бәйрәм майданчыгында меңләгән кунакны җыя. Иң матур чыгышлар, милли уеннар һәм Абсолют Батыр исеме өчен көрәш. Төп бүләк автомобиль белән тәкәгә кем лаек булганын алдагы сюжеттан белерсез. Менә шулай кунаклар бизәлгән атка утырып милли бәйрәмгә килә. Аккыш күлендә Казан Арксинтез оешмасы шып-шын авыл мөхитен тудырган. Янәшәдә генә олысы кешесе өчен мастер-класслар күрсәтәләр. Һәркемне шәк-шәк һәм җырлар белән каршы алалар. Казанлыларны һәм читтән килгән милләттәшләрне кайнар чәй һәм коймак белән сыйлыйлар. Милли уеннарда барысы да теләп катнаша, кемдер капшык белән сугыша, икенчеләр катыктан акча эзли. Беренчеләрдән булып шүлмәк ваттык. Аннан соң кадак кактык. Таиф оештырган бу майданчык кына түгел. Ул бер авыл. Ул керүдән башлап фотозоналар, машиналар. Килгән кунакларны Сабантуй белән Таиф җәмгыяте генераль директоры Руслан Шихабетдинов тәбрикләде. Разрешите пожелать вам всем
здоровья. Зур бәйрәм белән котларга рөхсәт итегез. Сезгә чын күңелемнән сәламәтлек, уңышлар телим. Киләсе елга да күрешергә язсын. Мәйданны соңрак көрәшчеләр кыздыра. Абсолют Батыр исеме өчен Казан Оргсинтез белән Түбән Кама нефтехим хезмәткәрләре ахырга кадәр көч сынашты. Җиңүче дип Дамир Әдиятуллин таныла, аңа машина ачкычы белән тәкә тапшырдылар. Руслан Судинов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Жай уңышлы килсен дисәң, аюны өрәңге яфраклары белән бизәргә кирәк. Лениногорск районы Мордва Кармалкасы авылында Балтай бәйрәме узды. Мордва халкы быел аны онлайн һәм офлайн форматта да үткәрде. Гырыф-гадәт буенча Балтай бәйрәме урман аланында башлана бирде. Аю гаиләсен сайлыйлар, төрле сынаулар аша. Җиңүчеләргә өрәңге яфракларыннан тун ясап кидерәләр. Соңыннан алар авыл буйлап бар кешегә кереп бәхетле һәм мул тормыш теләп бириләр. Риваятләргә ышансаң, бәйрәм элек бу якларда яшәгән Балтай бабай хөрмәтенә аталган. Ул елга бер тапкыр өрәңге яфракларыннан тун ясап киеп, авыл буенча балаларның кәефен күтәреп йөргән. Хәзер яңартылган бәйрәм җыр бию, милли уеннар һәм тәмтуннардан авыз итү белән үрелеп бара. Татарстан һәм күрше төбәкләрдән фольклор ансамбльләре килә. Балтай — это для нас, наверное, вот корни наших предков. Меня тут научили мордовскому языку. Я захотел туда попасть, чтобы больше изучать свой родной язык. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар һәм иң мөһиме, сәламәт булыгыз. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сезне ганәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бар тик июнь азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә баулы азнакайда аязучан болытлы һава 31 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама яршалы, Алабугада кояшлы, явым-төшемнәр көтелми, температура 32 градус. Төньяктан Актаныш Агржи Менделеевскида эссе, җылылык 33 градус. Көньяк көнбатышта Арша Кукмара Балташта аяз көн, температура 31 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр явачак 32 градус. Чистая Нурлат Мамадыш Ширмешәндә кояшлы, явым-төшемнәр көтелми, температура 33 градус. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башлам. Фатирлар 3 950 000-нән. Ашыгыз. 15 фатирдан азрак калды. Торак комплексының сайты jk-unicum.ru. Шалтыратыгыз, телефон 556-59. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 950 000 рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось всего 15 квартир. Подробности на сайте jk-unicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Скидка 50% на прием флеболога с УЗИ обеих ног. Клиника «Варикоза нет» на Достоевского. Варикозны тиз, авыртусыз һәм операциясыз дәвалау. Варикоза нет лазерлы хирургия клиникасы. Казан шәһәре, Достоевский урамы, 40-нчы йорт. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр явачак. Көндез 32-34 градус җылы, җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 54%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар да, исән-имин булыгыз.